Калды гармуны, Телләрендә калды бармак эзе, Күңелемдә калды бар моңы. Туйда кигән ак күлмәге калды, Бер кабат та салып юмаган. Йөрәгемдә мәхәббәте калды. Һәм баласы калды тумаган. Башта юлдан, аннан окоплардан көн дә килеп торды хатлары. Мин аларның сүзе-сүзе белән, юлы, юлы белән ятладым. Өчпочмаклы хатлар килгән чакта якын кебек иде аралар. Ләкин алары да килмәс булды. Килер, килер диеп йөрсәм дә, әбиләргә хәер бирсәм дә, почтальоннар читләп үттеләр. Шул хаттан да мәхрүм иттеләр. Улым туды. Һәм шул көнне алдым әтисенең үле хәбәрен. Киләчәктә беркем укымасын хәбәрләрнең мондый хәтәрен. Башларыңны бәреп булмый ташка, Үлеп булмый үлгән артыннан. Итәк тулы бала күтәреп тә ятим калдылар бит хатыннар. Уйларымны белгән кебек, Гөләндәм тагын сүзгә кушылды. Онытасым юк, бер караңгы төндә берәү килеп ишек шакыды. Газиз, дидем, йөгереп чыктым. Бер исерек иде. Кем, мин әйтәм, сине чакырды? Авыз ера. Имеш, барыбер Газиз үлгән, кире кайталмас. Ә бит дөнья берәү, яшьлек берәү. Үкенерлек булма, картайгач. Әй, кабахәтне ачуым белән, уклау белән куып чыгардым. Чыгаруын чыгардым да, ә гарьлегемнән үксеп-үксеп утырып еладым. Кабат кияүгә чыкмадыңмы, дисең? Әй, чыксам була иде вакытында. Сорамадылар түгел, сорадылар. Әнә, күрше авылдан берәү озак килеп йөрде. Гашыйк иде төсем, холкыма. Улым үссен дидем, бармадым. Әнә, улым хәзер үсеп җитте. Әнә, кичке уенга алып чыккан тальян гармунын. Хәзер, хәзер бергә чыгалар, Алла бирса. Рәхмәт сезгә, Клара апа. Менә Клара апа.